Сәлем. Шаян пластилин сезнең янып торучы күзләрегезне һәм җитез бармакларыгызны күрергә бик шат. Дусларым, сез тиздән барлык әниләр, әбиләр һәм кызлар бәйрәме икәнен беләсезме? Әйе, тиздән 8 март. Димәк, кадерле әниләребезгә һәм әбиләребезгә бүләк ясарга вакыт җитте дигән сүз. Сез әзерме? Алайса, сары төсле кәгазьдән тур пышмаклык кисеп алыгыз, янына яшел, ак һәм кызгылт сары пластилиннар куегыз. Пластик кискеч турында да онытмагыз. Кайшы белән кискәндә сак булыгыз, яки ярдәмгә олыларны чакырыгыз. Афәрин. 8 мартка иң шәп бүләк нинди бүләк икән соң? Әлбәттә, үзеңнең җитез кулларың белән ясаган тәбрикләмә. Шуңа күрә сары төстәге кәгазьдән кисеп алган туры пычмаклыкны эш өстәле уртасына куй һәм кулыңа яшел пластилин шарчык ал. Аңардан бер кисәк бүлеп ал да, аны читкә куй. Аннары тагын бер кисәк бүлеп ал һәм ансыннан озынча деталь әвәлә. Бу тәбрикләмәбезне бизәячәк 8 санының өскөлеше булачак. Менә шулай. Килеп чыккан детальның очларын кичкенә түгәрәк килеп чыгарлык итеп әвәлибез. Моны сары тәбрикләмә өстендә эшлибез. Аннары очларын ябышкан урынны кискеч белән тигезлибез һәм кырыйларын бармак белән төзәткәләп җибәрәбез. Булдырасың да инде үзең. Әлеге сары фонда яшел түгәрәк кичкенә килеп чыкты, 8 саны барлыкка килсен өчен аңа тагын бер түгәрәк иптәш кирәк. Моның өчен яшел төстәге пластилинны алабыз да учларын белән озынча кисәгә әвәлибез. Ул беренче детальгә караганда озынрак булырга тиеш. Шуңа көчеңне кызганмый әвәлибез, дуслар. Булды. Хәзер детальның очларын тоташтырабыз һәм килеп чыккан зур түгәрәкне тәбрикләмәбезгә ябыштырабыз. Менә шулай бик матур килеп чыкты. Дустым, син бүләкләр алырга яратасыңмы? Мин дә яратам. Күңелемә аеруча пластилин тәбрикләмәләр хуш килә, чөнки алар шундый матур. Хәзер калган яшел пластилиннан төрле зурлыктагы шарчыклар әвәләячәкбез. Безнең 3 кичкенә шарчык һәм алардан бераз зуррак 4 шарчык килеп чыгарга тиеш. Сүз уңаеннан 8 мартка еш кына чәчәкләр бүләк итәләр. Шуны әйтергә кирәк, әлеге бәйрәмнең символы мимоза чәчәге. Чөнки алар елның нәкъ менә шушы вакытында чәчәк ата. Үзләренең сары төркем чәчәкләре белән алар барысыннан да аерылып тора. Хәзер рәсем ясаячакбыз. Ярдәмгә сынчының тугры дусты пластик кискечне чакырабыз һәм 8-лебездә сызыклар ясап чыгабыз. Ни өчен хатын-кызлар бәйрәме 8 март көнне билгеләп үтелүен беләсеңме? Нәкъ менә шушы көнне бик күп еллар элек дөньяның барлык хатын-кызлары тигез хукук өчен чыгыш ясаганнар. Ничегрәк аңлатыйм икән? Әгәр малайларга 3 конфет бирсәләр, кызларга һич шиксез 4 кирәк. Сез мине аңладыгыз, шулаймы? Кем моның белән килешә? Кулларын күтәрсен. Алдан әзерләп куйган яшел пластилин шарчыклар белән ни эшлибез дип сорыйсыңмы? Әйдәгез алардан яфрак ясыйк. 8-лебезгә төс кирип китсен. Зуррак шарчыкны алабыз да, аны тамчы яки яфрак формасына кертәбез. Деталь яссы, башы очлы булырга тиеш. Яфракны 8-лебезнең үзәгенә беркетәбез. Яфрак өчен бераз бурып җибәр. Аннары кискеч белән аңа сызыкларсыз. Матур. Чиратта кичкенә шарчык, аңардан инде кичкенә яфрак ясыйбыз һәм беренчесе янына беркетәбез. Шулай пластик кискеч белән сызыклар ясарга онытмыйбыз. Тәбрикләмәбезне яшелләндерүне дәвам итәбез. Ничек уйлыйсың? Тагын бер зур яфракны без кая ябыштырырбыз икән? Бу ел ул 8-лебезнең зур түгәрәгендә урналачак. Соңрак кискеч ярдәмендә аңарга да сызыклар сызабыз. Минем арттан кабатла. Бу яфракка иптәшкә тагын 2 кичкенә яфрак ясыйбыз. Ничек шәп килеп чыга. Соңрак өсләреннән кискеч белән йөртеп чыгабыз. Менә шулай, хәзер яшел сыныбызның кечерәк түгәрәген бизәргә вакыт җитте. Иң беренче эш итеп аны зур яфрак белән бизә, аннары аның өстенә шундый ук сөйкемле, әмма бераз кечерәк яфрак беркет. Афәрин, бик яхшы. Менә ичмасам, бик матур булды. Мастер-класслар вакытында даими бармак язуның тәэсире дә бардыр инде. Хәзер инде чират ак пластилинга җитте. Шарчыктан кечкенә озынча кисәк ясыйбыз, аны 2 өлешкә бүләбез, бер кисәген читкәрәк алып куябыз, икенчесеннән шарчыклар ясыйбыз. Мин менә 5 кечкенә шарчык ясарга өлгердем. Ничек уйлыйсың? Без алардан нәрсә әвәләрбез икән? Әйе, чәчәк. Шарчыкны ал да,
Бармакларың ярдәмендә аңардан тож яса. Синең су тамчысы формасындагы әмма түгәрәк очлы деталь килеп чыгарга тиеш. Афәрин. Тожны сигезленең зуррак түгәрәгенә беркет. Аннары тагын 4 тож яса һәм аларны очлары бер-берсенә тиеп торырлык итеп түгәрәк буенча ябыштыр. Син нинди төстәге ак чәчәкләрне беләсең? Мин мәсәлән, ромашка, хризантема, ясмин һәм канәферне беләм. Әле тагын розалар бар. Тик кыяфәте буенча ул безнең чәчәгебездән аерылып тора. Әйдәгез, ромашка валибезме? Шәп. Хәзер сыныбызның кечерәк түгәрәге өчен икенче чәчәк ясыйк. 5 бер төсле шарчыга валибез. Бармак ярдәмендә аларның һәр кайсыннан тож яса, аннары аларны очлары белән бер-берсенә беркет. Менә шулай итеп безнең бик гүзәл генә ромашка килеп чыгарга тиеш. Аннан инде безгә ярдәмгә кискеч килер. Бу пластик герой хәзер җиһат кенә һәр бер тожда сызыклар ясап чыгар. Чәчәкләребезгә җан өрер. Артта калма тагын. Менә шулай 1 2 1 2 1 2. Бик матур чәчәкләр килеп чыга. Әйеме, дусларым? Килешәсезме? Менә булды. Инде чәчәкләребезгә хәзер сызыклар сызабыз, әйтеп киткәнемчә. Менә шулай җан өрәбез. Бик матур була. Чират чәчәкләребезнең үзәкләрен, җимешләрен ясыйсы гына калды. Без аларны әфлисун төсендәге пластилиннан әвәләрбез. Аны икелешкә бүләбез. Беренчесеннән шарчык әвәлә һәм ясы түгәрәк яса. Аннары бармагың белән бас та, аны кырыйлый. Синең бик яхшы килеп чыга. Ә хәзер бу детальне тожлар тоташкан урынга беркетәбез. Менә шулай. Менә булды. Бер ромашка инде әзер. Икенче ромашка өчен калган пластилиныңны куллан. Шарчык, түгәрәк, аннары кырыйлары. Менә шулай. Җимешлек әзер. Һәм ул икенче ромашкабызны бизи. Ура! Безнең бүләккә дигән тәбрикләмәбез инде әзер. Бигрәк матур инде. Үзебездә бигрәк булган, әйеме, дуслар? Достым, хәзер син әниең яки әбиеңә 8 мартка ни бүләк итәсен тәгаен беләсең. Ә мин сезнең белән сау булашам. Хуш-хуш!